Бу проектка кирешип киткәчтен без үзебезгә бик зур ачышлар ясадык. Беренчедән, безнең Ярмәкәй районы КАФ дивизияны тулыландыру өчен бик зур көчен салган. Мәсәлән, менә шушы дивизия составында үзләренең бөек батырлыкларын Советлар Союзы герое Никита Андреевич Степанов башкарган. Мугин Нагаев 5 тапкыр ул орден белән бүләкләнә. Шаймуратов генерал исемендәге орденның беренче кавалеры. Укытучылар, бик күп укытучылар бу дивизияда хезмәт иткәннәр. Аларның берсе Закир Вафин, Исламбахты егете. Ул Шаймуратовның повары була, аннан уларның адъютанты була. Гомумән әйткәндә инде беренче призывта Ярмәкәй районыннан 102 кеше китә. Район 60 ат бирә, бричка 10 штук бирә. Шуннан соң зброялар 45 штук. Инде бүтін кампания дәүрендә 42 елның азагына кадәр Ярмәкәй районы КАФ дивизия өчен 800 арт, 2 машина һәм менә шушы повозкалар бирә инде.